Қадірлі тыңлаушыларым, İstanbul'da туып өскен татар малайының тұрмышына қағылышлы әсерімні оқуны дәвам етем. Бүгін яңа бөлек. Фатих Сұлтан Мәхмәтнің Наполеонға ұқсаған ұнығы. Күннәрдән бір күнне әтисе көп китаплар оқуын көріп, оқу энциклопедиясы бүләк итте. Мәхмәт шул кадәр кызыклы, төрле мәгълүмат тупланган китапны укып туя алмады. Мажаралы, мавыктыргыч хикәятләр күңелен тиз яулап алды. Китапта рәсемнәргә кадәр бар. Исе китеп, аларны сәгатьләр буе карады. Менә шул энциклопедиядан Византия башкаласы Константинопольне яулап алган, аны Истанбулга әйләндергән Фатих Сұлтан Мәхмәт, бүтән дөньяны үзенеке итәргә омтылган француз Наполеон Бонапарт турында бигрәк тә йотлыгып, гаҗәпкә калып укыды. Батыр һәм кыю йөрәкле Фатих Сұлтан Мәхмәт Византия башкаласы Истанбулны алыр өчен гаскәрләрен туплаган. Айлар дәвамында әзерләнгән һәм үзенекенә ирешкән. Император полководец Наполеон исә Париждан меңәрләгән чакрым ерак илләргә кадәр барып җиткән. Әллә нинди җиңүләр яулаган. Булар кылганнар турында шундый кызык итеп сурәтләнгән, һич битараф калмалы түгел иде. Әле шуңа күрә булай да кызыксынучан, бай фантазиялы карамалайга бу китап хикмәтле тәэсир ясады. Бер башка үстерде төсле. Хәзер инде ул мәктәптәге яшьтәшләренең ят итүләренә үртәлми. Киресенчә, үзенең алардан аерылып торуына басым ясый башлады. Хәтта тагын да ныграк аерылып торырга тырышты. Моның өстенә, сыйныфташлары белән барган көрәштә малайларча каһарман калып җиңү теләге көчәйде. Әнә бит китапта әллә нинди каһарманнар турында язалар. Шул ук вакытта үзен яклау юлын тапкандай хис итте. Һәм Наполеон сурәтендәге кебек бер кулын алга, икенчесен артка куеп, Наполеонча йөрергә өйрәнде. Алай гынамы әле, үзен Фатих Сұлтан Мәхмәтнең әллә ничәнче оныгы дип игълан итте. Шуннан соң Наполеонга охшаган Фатих Сұлтан оныгы һәр көн диярлек мәктәп бакчасында сабакташларына энциклопедиядан укыган гаҗәп хәлләрне аңлата. Мавыктыргыч итеп сөйли башлады. Моңарчы өлкәннәрдән ишетмәгән әйберләрне сөйләгәнгә күрә, укучылар аны рәхәтләнеп тыңлый. Әмма үзенә башка исем таптылар. Профессор дип йөртә башладылар. Бу инде кушамат кебек яңгырамады. Олылап әйткән төсле иде. Тәнәфес вакытларында бакчага чыкканын көтеп ала башладылар профессорны. Профессор килер хәзер, ни аңлатыр бүген диештеләр. Мәхмәткә шулай һич көтмәгән хөрмәт килде. Өйдә энциклопедияның иң соңгы битендәге рәсемле язманы ушы китеп укыган иде. Бу юлы шуны аңлатырга карар итте. Өлкәннәр тарафыннан бала-чагага сөйләнми торган кайбер нәрсәләр була. Алар уйлавынча, янәсе, балага иртәрәк әле белергә. Артык тирәнгә кереп китмәсеннәр. Барыбер аңламаслар. Янәсе, үскәч белерләр. Тик яшь кына өлкәннәр үзләре үк бу бала-чага белергә иртәрәк дигән нәрсәне, бигрәк тә фәлсәфи психологик мәсьәлә икән, чынлап торып аңламаслар. Кая инде ул 10 яшьлек балага аны сөйләп тору, аңлату. Мәхмәт укыган һәм башкаларга җиткерергә җыенган язманың чираттагысы әнә шундый бераз катлаулырак иде. Исеме үк әллә нинди. Нәрсә ул? Холык. Менә, кайсысының әтисе яки әнисенең холык булай була, тегеләй була дип өйрәтеп утырганы бар. Өйрәткәннәре шул: тәртип бозма, мәрхәмәтле бул, дәресеңне укы, иешеңне эшлә. Бабайларның, әбиләрнең синнән кем өлкән, шуның кулын күрешкәндә башта үбәргә, аннары маңгаеңа тигезеп алырга. Ә холык нидер? Кайын утырсыннар инде аны уйлап. Кара малай үзенең хәтеренә гомерлеккә кереп урнашкан рәсемле язманы һәр кем күз алдына китерерлек итеп сөйләде. Холык нидер? Беләсезме? Холык ул
нинди дә булса вакыйгага тарыгач ясала торган гамәлләр икән. Ул 4 төрле була. Менә шулай, әллә нинди өлкән абзыйлар кебек, бик күпне белгән профессор кебек сузып сөйләп китте. Менә берәү юлдан бара икән. Кашында киртә күрә ди. Нишләр дисезме? Менә шунда аның холкы күренә. Һәркемнең холкы күренә шундый вакытта. Холык 4 төрле була икән. Китапта нәкъ ул әйткәнчә, юлдан баручы рәсеме һәм аның юлын бүлгән коймага охшаш киртә ясалган иде. Шулай ук 4 төрле холыкны күрсәткән башка рәсемнәр бар иде. Беренче холыкны сүрәтләгән рәсемдә юлдан баручының киртәне җимерүе, ачуланганы, кызганы күренә. Икенче рәсемдә урап узганы, өченчесендә исә сикереп чыкканы, дүртенчесендә кирегә таба китеп барганы сүрәтләнгән. Икенчесендә урап узганы, өченчесендә сикереп чыкканы, дүртенчесендә кирегә таба китеп барганы сүрәтләнгән. Мәхмәт һәркайсын аерым-аерым аңлатты. Холкы усал, тиз кыза торган кеше бу киртәне юлга кем корды дип кычкырырга да мөмкин. Киртәне ватар, җимерер. Әгәр кем корганын белсә, аны да хәтта кыйнарга мөмкин. Юлны ул шул рәвешле узар. Бу беренче төр холык була. Наполеонга охшаган Фатих Солтан оныгы янындагылар тын калып тыңлаганга, читтәрәк уйнап йөргәннәр дә аларга игътибар итте. Кайчан карама әтәчләнеп йөргән, тукмашырга әзер торган бер сыйныфташлары килә-килешкә сукмакта уйнаган ташны ачуланып тибеп очырды. Нигә очырды, нигә типте, кем белсен. Таш тимер торбага бәрелеп шак итте. Мәхмәтне тыңлаучылар шаркылдап көлеп җибәрде. Таш типкән малай бу кыланмышы белән Мәхмәтнең сүзләре дөрес дип мөһер сукты диярсең. Профессор үзе көлмәде. Наполеонча кулын алга куеп, җитди кыяфәт белән арлы-бирле йөреп сөйләвен дәвам итте. Икенче төр холык беренченең киресе була. Һич кызмас, беркем белән талашмас, киртәне этәргә, җимерергә тырышмас, урап узар. Менә өченче төр холык киртә күрсә сөенер, яшерен хәер бар монда дияр. Һәм спорт белән шөгыльләнә башлар. Аннары юлында очраган бөтен киртәләрне сикереп кенә чыгар. Һич кемгә ачуланмас, берни җимермәс. Күңеле бу өченче төр холыкны үз иткәнгәме, аның турында яратып, озак кына аңлатты малай. Аннары исә 4нче холыкка күчте. 4нче холык юлында киртә күрсә язмышым дияр. Миңа юлны шушында кадәр генә дәвам итәсе икән дияр. Һәм юлыннан борылып кирегә китеп барар. Башкалар ничектер, Мәхмәт тормышына үрнәк итеп 3нче холыкны сайлады төсле. Шул вакытларда әллә артык күп укудан, әллә башка сәбәптән күзләре начар күрә башлады. Аны табибка алып киттеләр. Күзлек тактылар. Күзлек профессорлыгын арттырды гына. Ләкин профессорга әйләндем дип кенә балалык бер катлылыгы бетеп китмәс шул. Мәхмәт энциклопедиядан чын барлыкта булган хәлләргә, тарихи шәхесләргә, галәм, җир, кеше сыйфатларына кагылышлы фәнни мәкаләләр укып, хыялый тормыш курса, әтисе дә кимен куймады. Ул киресенчә күп сериялы пәһлеваннар турындагы маҗаралы хикәятләр белән мавыкты. Төрекләрнең майлы көрәш дип аталган милли көрәш каһарманнарын пәһлеваннар дип йөртәләр. Адәм, пәһлеван башка адәм диләр. Шуларның үзара сөйләшкәннәре, ничек җиңүгә ирешкәннәре, көрәшне алып бару усуллары, башка көрәшчеләр турындагы уйлары укып туймаслык маҗара итеп языла иде. Күрәсең, бала кешегә чын хикәят, өлкәннәргә чын тормыш авырлыкларыннан онытылып торырга һәр санда дәвамы бар дип кутырткан кызыктыргыч, дәвамлы маҗара җитми.
Пәһлеваннар турындагы күп билимле хикаятны Төркиянең бары тик бер газетасы бастыра иде ул заманнарда. Ул һәр көн дигән басма бөтен җирдә сатылмый әле. Әтисе аны эштән кайтышлый ала килә. Ял көннәрендә газета алырга Мәхмәтне җибәрә торган иде. Тамам. Әсәрнең дәвамы киләсе видеоларда. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Комментарийларда үзегезнең фикерләрегезне язып калдырсагыз, бик теләп укырмын. Күрешкәнгә кадәр.